Вот. Менә элек татар телендә 10 минутлык ясыйдырым видеолар. Хәзер инде менә берсе килеп чыкты. Урысча икәүме өчәүне ясадым да инде менә 4 минут калган ди барсы. Татар телендә әйтәм ясыйм әле. Чөнки бер тирән мәгънәле ни юк тема әле уйга килмәде. Кайсы вакытта көтмәгән чакта килә. Берсе әйткән ул ди менә ди һавадамы, каямы шул очып йөри, шул бөтен фикерләр ди, идеялар нәрсә ди. Кем ди әзер ди шуның башына килеп куна ул ди. Бәлки шулайдыр инде. Кайсы вакытта бит ни бер нәрсә кеше гомер буена баш ватып йөри, ничек ушы проблеманы чишергә. А ул көтмәгәндә килеп чыга, дигән хатта тиге имеш Менделеев хат төшенә кергән имеш. Шул тиге таблица имеш. Ул шул әйтәсе килә ул көтмәгәндә менә шулай бер фикер килә дә куна кош кебек. Менә беләсезме, күп нәрсәне бездә чит илдән менә кабатлыйлар да чит илдән алып. Соңгыдан инде чит илне сүккән булалар, тегеләй булай, пычрак аткан булалар. Инде нәрсәгә тотынмаш, һәммәсе тик чит илдән килгән суыткычлар да вакытында Хрущев алып кайткан газ вода тиге автоматларында Хрущев шуннан алып кайткан төрле нәрсәләрне Америкадан күп нәрсәне алып кайтты. Ул вакытта бит барып кайтты. Миндә хатта китап бар ул. Визит Хрущев в Америку дигәнне мин бер племянник двоюродный шул сорап алды да мин биреп җибәрдем мин ага. Фарид Бикеев дигән шул әйтәсе килә. Шунда ул анда фотолар да бар, Эйзенхауэр белән. Соңгыдан ул китапны Хрущевны төшергәч инде китапларын аны алдылар да ни архивка тапшырдылар бер күбесен. Архив түгел инде шуны чыгарып ташладылар. Мин дә мәдәният йортының җитәкчесе булган чакта хатта ул мин бер бүлмәдә күрдем Сталинның тулысынча тиге язган ниләр китаплары шул булладыр, тагы нәрсәләр. Бу Хрущевта шулан китаплары булган инде. Әйтәсем килә. Күп нәрсә инде. Шул анда хәзер алар юк инде. Менә шул вакытта менә ул бит күбесе әйтә менә Сталин ди. Хрущев бит кешегә фатир бирде. Сталин нәрсә бирде? Әйтегез менә. Сталин нәрсә? Кемдер бар бигрәк шуны бик ярата, тәртип булды ди. Әле бер әйтәм бит бер җитәкченең малае башын ишүгә салып шуннан ахырында эштән кудылар, тигеннән кудылар, монда кудылар. Бер вакытта теге җир астында теге утырып шунда ни аяк киемен төзәтә икән. Шул китеп бара, миннән 100 граммга сорады, мин бирмәдем. Шунасын менә ди әйтә, сөйләдем инде. Төсле металл тапшырга барам, баш төзәтергә. Менә Сталин юк, тәртип булыр иде. Мен әйтәм, Сталин булса, сине менә утыртырлар эш вакытында эше бирисең, әллә кая дип. Ул инде аңладымы, юкмы? Күбесе шулай уйлый. Сталин килсә, имеш, бүтән кешеләрне тәртипкә имеш чакыра инде мәҗбүри тәртипкә кертә. Бу кеше имеш иркен шулай йөри. Син дә иркен йөрмисең. Сиңа да шундый киләчәк бер катлаулы мизгел әзрәк эшкә өйрәтсәләр, белерсең ул вакытта. Әти мәрхүм әйтәдер, 2 тапкырмы ди 5 минутка соң калсаң эшкә ди утырталар ди. Күрдегезме, ул әйткән сүз генә булай шулай. Үзең шул үзең Алла сакласын, үзең үстә шундый кичерсәң, белерсең нәрсә икәнне. Менә шул инде әйтәсем килә. Күп кеше кайдадыр пропаганданы тыңлап, шуңа ышанып, горурланып, ничек ул көнләшеп шул вакыттан менә шул заман яхшы булды. Берәрсә дә кием дә булмады, әти мәрхүм әйтә, ашы ризык та булмады. Бик ни анда сокланмагыз ул мизгелләр белән. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.